Татарстанның Чиста урманнары республика табигатны саклау акциясе башланды. Экологик чара Татарстан Орман хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан 2010 елдан бирле үткәрелә. Аның төп максаты урманнарда уңай санитар экологик хәл булдыру. Бу хакта тулырак хәбәрчеләребез язмасында. Бердәм көч күл күчерә дип искәрткән элгәрләребез, әлбәттә, монда күл күчерергә кирәкми, халык урман чистарта, ауган агачлар киселеп әрдәнәгә өелә, чүп-чар җыела. Татарстан урманнарының баш хуҗасы Равил Кузюров та халык арасында. Чиста урман дип акциялар батала инде безнең яшь буыннар өчен менә күрсәтәбез, урманда нинди безнең әле зур проблемалар бар. Зур проблемаларны хәл итүгә Татмедиа акционерлык җәмгыяте басмалары журналистлары шул исәптән Татарстан дәүләт телевидениесе хәбәрчеләре дә кечкенә генә өлешен кертте. Бездә бер төркем журналистлар чыктык, җыештырырга дип, әзрәк теге шәһәрдән читкә китеп, урман һавасы сулап кайтыйк дип. Бик күтәренке кәефләр, нидәге кебек. Мөхлиса буби пьесасында әйтә бит бер, рәхәт, белмисез сез колхозда эшләүнең рәхәтен. Җырлап барабыз, җырлап кайтабыз. Журналистларга җырлый эшләргә мөмкинлек биргән акциянең язгы этабы 18 апрельдә старт алды һәм 18 июньгә кадәр дәвам итә. Бу көнне Боровое Матюшиның янындагы урманның әйләнә тирәсе коры сарыдан һәм ауган агачлардан чистартылды. Гомумән ел саен 400 кубометр, ягъни 40 йөк машинасы тирәсе чүп-чар чыгарыла. Экологик чара Татарстанның барлык муниципаль районнарында уза. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.